Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында. 5-нче хастахана гадәти эш режимына күчә, коронавирус белән авыручыларны кая кабул итәләр. Жылыту сезонына әзерлек ахырына якынлаша, челтәрләрне сынавын соңгы этабында кайнар су койсы комплексларда булмаячак. Татарстанда яшәүче 29 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Шолда узган тәүлектә коронавирусның яңа очраклары теркәлмәде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 7 августта Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 5810 очрагы теркәлде. Аларның 4653 терелгән, 32се узган тәүлектә. Татарстан Республикасы сәламәтлек саклау министрлыгы карары буенча 5-нче шәһәр хастаханәсе 10 августтан күп профильле медицина учреждениесе буларак эшләячәк һәм планлы пациентларны кабул итә башлый. Шәһәр хастаханәсе июньдә коронавирустан авыручылар белән эшләү өчен госпитальгә үзгәртелде. Бүгенге көндә яңа инфекцияга бәйле хәл җиңелрәк. Шуңа күрә медицина учреждениесен планлы эш режимына кайтару мөмкинлеге барлыкка килде дип хәбәр итте 5-нче хастаханә баш табибы. За 2 месяца через нас прошли более 1500 человек. Вчера мы всех выписали, часть перевели это ковидные госпиталь для ветеранов войн и вторая горбольницу. И освободились от всех больных. Бүгенге көндә коронавирус белән авыручыларны 2-нче шәһәр хастаханәсендә, Йогышлы авырлар хастаханәсендә, шулай ук сугыш ветераннары госпиталендә кабул итәләр. Тиздән бу медицина учреждениеләрендә гадәти эш режимына этаплап кайтарга планлаштыралар. Шолыда яңа жылыту сезонына әзерлек ахырына якынлашты. Җәйге чорда белгечләр бөтен шәһәрдә җылылык челтәрләрен тикшерергә һәм ремонтларга тиеш иде. Иң зур һәм мөһим төзелә торган объектларның берсе 520-нче җылылык үткәргече. Ул шәһәрнең яртысына су бирү өчен җавап бирә. Бу хакта алга таба 520-нче җылылык үткәргече 1976 елда төзелгән. Аның буенча Зәк, ГЭС, Сидоровка бистәләренең барлык объектларына, шулай ук Мәләкәс аръягына кайнар су килә. Торба үткәргеч 44 ел эксплуатацияләнә. Соңгы 2 елда гына да аның участокларына 5 тапкыр зур зыян килгән. Быел бирдә капиталь ремонт башланды. Эшләр көн сайын ялларсыз иртәнге 6-дан башлана. Кроме диаметра, они отличаются толщиной стенки. Здесь увеличена толщина стенки до 12 мм, это раз. И оцинкованная труба. Она более надежная, она более долговечная. И она предназначена еще для работы непосредственно с диспетчерским пультом через систему СОДК. Шәһәрнең барлык иске өлеше һәм Мәләкәс аръягы су белән тәэмин ителүгә карамастан, кайнар су шолаларның фатирларына резерв тепловод аша килә. Бу объекттар эшләр тулысынча 2021 елда тамамларга тиеш. Бүгенге көндә һәр безнең кызу вакыт бара. Ремонт эшләре апарнайды. Кышка әзерләнәбез. Быел безнең планнарда 18 шақырым жылылық шелтәрләре алмаштырырга, аның 9 шақырымы инде капиталь төзелү буенча инде, 8 шақырымы капитальный ремонт дип әйтергә кирәк инде. Белгечләр гидравлик сынаулар үткәрүне дә дәвам итә. 3 августта яңа шәһәрдә прессовканың 3-нче этабы тәмамланды. Әлеге кайнар суны бер кайда да сүндермәделәр, ә 11 августта прессовканың 4-нче этабы башланачак. Кайнар су белән тәэмин итү 7-нче, 9-нче, 56-нчы һәм 59-нчы микрорайондагы кайбер торак йортларда һәм 58-нче комплекста тулысы белән булмаячак. Лилия Гатина, Константин Величко, Сергей Кищенко, яңалыклар. Балалар йокысын җимерелгән түшәм бозды. 21-24 йорты фатирларының берсендә яшәүчеләр балалар бүлмәсендә идәнгә түшәмнән штукатурка коелганына тап була. Бәхеткә балалар зыян күрми, тулырак алдагы сюжетта. Балалар бүлмәсендә түшәм кичке 11-нче яртыда җимерелә. Видео язманы безнең кайнар линияга җибәрделәр. Кадрларда, кроватларда кечкенә балалар йоклый, ә янәшәдә генә штукатурка коелганы күренә. Изначально подумали, что дети что-то там серьезно уронили, там, не знаю, шкаф или тумбочку. Но грохот был серьезный. В комнате находились у нас 3 детей. Здесь кроватка детская стояла, здесь средний ребенок спал и выше спал старший сын. Әлеге фатирны гаилә 2017 елда алган. Шул ук вакыттан бирле балалар бүлмәсендә түшәмне ремонтламаганнар. Бу хәлдән соң гаилә төзүчегә 2 сәгать дәвамында шалтырата. Әмма аларга беркем
да жауап бермей. Гаилә башлыгы Алексей Ищенко түзүче компания офисына барган. Сказали, пишите заявление на имя генерального директора того ООО, кто строил этот дом. Я приложил к этим документам распечатанные фото потолка и пола с тем, что вы сейчас здесь видите. И также акт от управляющей компании, который мы составили совместно с мастером. И, соответственно, заявление о том, что прошу устранить и объяснить и рассказать, почему это произошло. Компания вакилләре бу хәлгә җавап бирүдән баш тарттылар. Телефон аша сөйләү барышында алар кирәкле ремонт эшләрен ай дәвамында башкарачакбыз дип кенә хәбәр иттеләр. Без әлеге ситуацияны күзәтеп барачакбыз. Лилия Гатина, Диана Малярова, Сергей Кищенко, яңалыклар. Шолда ошық һавада музей барлыкка килергә мөмкин. Проектны эшләүчеләр Россиянең сугыш елларына багышланган истәлекле урыннарын өйрәнгән. Оештыручылар сүзләренә караганда, музейга килүчеләрнең ошық һавада Бөек Ватан сугышы энергетикасын тою мөмкинлеге булачак. Уникаль экспозицияны Никита Кайманов исемендәге кадет мәктәбе территориясендә урнаштырачаклар. Шолда хатын-кызлар арасында машина йөртү осталыгына конкурс узачак. Ул 13 августта булачак. Катнашучыларга юл хәрәкәте кагыйдәләре буенча сорауларга җавап бирергә һәм габарит коридоры, змейка, стоянка, бокс, крест, стоп-линия күнегүләрен башкарып үзләренең практик күнекмәләрен күрсәтергә туры киләчәк. Искәртеп узабыз, шәһәрдә әлеге бәйге 23 тапкыр узачак. Аңа 3 елдан артык машина йөртү стажы булган 21 яшьтән алып үз автомобильләре һәм юл хәрәкәте кагыйдәләрен бузган өчен штрафлары булмаган хатын-кызларны чакыралар. Катнашырга теләүчеләр 37 95 75 телефон номеры буенча мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Киләсе елларда суытачак. Бу хакта Татарстан Республикасы гидрометеорология үзәге матбугат хезмәте хәбәр итә. 8-9 августта төнлә явым-төшем булуы ихтималы аз. Көндез урыны белән кыска вакытлы яңгыр явуы көтелә. Төньяк һәм агымнары һава температурасының киләчәктә түбәнәюенә ярдәм итәчәк. Төнлә 15, көндез 24 градус фаразлана. Киләсе атна башында татарстанлыларны салкын һава торышы, урыны белән бераз яңгырлар көтә. Һава температурасы түбәнәюе дәвам итәчәк дип хәбәр итә синоптиклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Внимание! В выставочном центре «Экспокама» с 7 по 30 августа. Выставка-продажа индийских товаров. Индийские товары в выставочном центре «Экспокама». 0+. В кафе «Колобок» требуются повара горячего и холодного цехов, кассир, повар для заготовки полуфабрикатов, технический работник, посудомойщица. Телефон 36 63 20.